Кояш көндән көне сагыланып, ергә яд һулышын таратқан мәлдә туып, Тәвәккән авылында гомер кисереүсе кадерлебез Абдрахимов Ривал Рәүл улы үзенең яшьлек юбилеен билдәләй. Улыбызды 30 яшьлек юбилее менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Ул уңган, хәстәрлекле, изгелекле, ихлас, шат күңелле, йор хүзле, ярдәмсыл һәм туган янлы. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аттыйдар. Яшь булһа ла ниндәй генә сит ил тракторларын үз итеп яратып эшләй. Тырышлыгы уның мактау грамоталары, бүләктәр менән баһаланып тора. Гаиләһендә тормыш иптәше, яраткан киленебезгә ныклы, ышаныслы терәк таяныз, үзләренең мөхәббәт емештәренә 2 улына өлгеле атай. Киләсәктә һиңә ныклы һаулык, озын бәхетле гомер, гаилә имендәге татулык теләйбез. Гел шулай ягымлы, ярдәмсыл, көләс йөзле булып кал. Без һине яратабыз. Ак бәхеттәр менән атһын таңың, кояш йөкһен мәңге йөзеңдә, теләктәрнең иң изгеләрен без теләйбез туган көнеңдә. Иң изге теләктәр менән атайың Рәүил, әсәең Әлмирә, кайнаң Галия, апайың Рәйлә, егнәң Вәсил, һылуың Алтынай һәм кустың Арыслан. Изге Коръән аяттарын ул кайыма багышлайым. Уйымдаһың итемдә тәүлек әйләнәһендә, улыма дуга теләктәр, йөрәгем көтәһендә. Улы кайым улыгынам, юлың булһын уңгына, Айдардагына йөрһәңдә, исән генә булгына. Тәүфиклы бул, акыллы бул, сөеп һиңә көс бирәм. Үзебезне атай әсәй, шулай итеп үтергән. Уйымдаһың итемдә тәүлек әйләнәһендә, улыма дуга теләктәр, йөрәгем көтәһендә. Улы кайым улыгынам, юлың булһын уңгына, Айдардагына йөрһәңдә, исән генә булгына. Дуга теләктәр үлгәшеп, гомерең бәхеттә үтер.